Ел сайын бу көнне тантаналар Николай Лимаев һәйкәле янына чәчәк салудан башлана. Аның җитәкчелегендә 60-нчы елларда биредә Түбән-Кама нефтехим предприятиесенә нигез салынган. Ярты гасырдан артык вакыт эчендә ул шундый үсеш ала ки, бүгенге көндә Россиядә генә түгел, Көнчыгыш Европада иң күп химия товарлары җитештерүчеләрдән санала. Николай Лимаев 90-нчы елларда Сырда нефть эшкәртү һәм нефть химия сәнәгате министры булган. 40 ел эшләдем, машинист булып. СК заводында. 2 малаем да шунда эшләде, Аллага шөкер. Мен үземнең заводка килгәнгә хәзер 43 ел була. 78 елда 55-нче училище бар иде безнең, шуны тәмамлап, заводка килдем. 108 цехта эшләп, менә хәзер пенсиядә булсак та, үзебезнең профессияне яратабыз, эшебезне яратабыз, һаман да китмибез. Бәйрәмнең тантаналы өлеше нефтехимик боз сараенда уза. Бүген монда дәрәҗәле кунаклар тәбрикләү сүзләрен җиткерә, төрле иҗат коллективлары чыгыш ясый. Химия тармагында эшләүчеләр ял итә. Генеральный директор общества с ограниченной ответственностью Оргнефтехим холдинг Бабынин Александр. Боз сараендагы тантанада Рөстәм Миннеханов химия тармагындагы хезмәтнең әһәмиятен ассызыклап котлау сүзләрен җиткерде. Хөрмәтле химикларыбыз, кадерле ветераннарыбыз, шакырган кунакларыбыз, сезне һәммәгезне бүгенге зур бәйрәм белән, зур тантана белән котлыйм. Һәммәгезгә дә зур хезмәтегез өчен, авыр хезмәтегез өчен рәхмәтемне әйтәсем килә. Киләчәктә дә шулай республикабыз гөрләп торсын, эшләребез алга барсын. Сез һәммәгез дә исән-сау булыгыз. Бәйрәм белән сезне. Бүген нефть химиясе Татарстан икътисадының иң мөһим тармакларының берсе. Бу өлкәдә 50 меңнән артык кеше эшли, 600 төрле продукция чыгарыла. Синтетик каучук, пластик, шиналар, полиэтилен, полипропиленнар. Узган ел 656 миллиард сумлык продукция җитештерелгән. Бу барлык сәнәгатьтәге җитештерүнең 3тән 1 дигән сүз. Россиянең нефть химиясе тармагында әйдәп баручы Сибур җәмгыяте җитәкчелеге дә бүген Түбән-Камалылар белән бәйрәм итә. Бүгенге уңышлар күп еллар дәвамында башкарылган фидакарь хезмәт нәтиҗәсе диләр. Начало года было достаточно успешно. Үз һөнәреңә тугрылык дигән төшенчә бар. Менә монда ул ачык чагыла. Гомумән безнең Сибур оешмасында да, гомумән илебездә дә бу төшенчә сакланып килә. Бүген иң беренче чиратта зур оешмага нигез салучы ветераннарга рәхмәт әйтәбез. Аларның тырышлыгы бик зур. Быел Түбән-Кама нефтехим оешканга 55 ел була. Шуңа бу бәйрәм алар өчен икеләтә мөһим. Нефтехимическую продукцию. Без яңа уңышлар белән алга барабыз. Нәтиҗәсе күз алдында. Бу бәйрәм 55 еллык истәлекле дата алдыннан узучы чара. Алга таба да казанышларыбыз булыр. Ул хезмәткәрләр өчен дә, шәһәр халкы өчен дә бик мөһим. Предприятие начинает становиться более сильнее. Без үзебезне көчлерәк итеп тоя башладык. Бүгенге көндә дөньяда күзәтелгән вазгыять шуны исбатлады. Зуррак оешмада эшләгән саен авырлыкларга бирешмисең. Алдагы көнгә өмет белән карыйбыз. Интегрированный такой, мы становимся лучше себя, уверенно себя чувствуем. 2021 елда Түбән-Кама нефтехим, Казаноргсинтез һәм ТГК-16 предприятиеләре Сибур составына керде. Татарстан хөкүмәте һәм Сибур холдинг арасындагы хезмәттәшлек турындагы килешүнең ничек гамәлгә ашырылуы турында киңәшмәдә сөйләштеләр. Анда предприятиеләрнең узган елгы эш нәтиҗәсе җитештерү куәтен арттыру, шулай ук Татарстанда социаль инфраструктура проектларын гамәлгә ашыру турында фикер алыштылар. Химиклар көненә багышланган бәйрәм көне буе дәвам итә. Кичен шәһәрдә Олег Газманов концерты була, ә кичен Түбән-Кама күген салют бизәчәк. Түбән-Камадан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.